Удмурт халкының Гербер бәйрәме. Сәлам, достым! Бүген без Удмурт милли бәйрәме Гербер белән танышырбыз. Бәйрәм табынына куела торган милли ризыкларның рәсемнәрен дә ясарбыз. Гадәттәгечә ак кәгазь һәм төсле карандашларыңны әзерлә. Иң башта кәгазь битенең уң ягына Удмурт милли ризыкларының иң танылганы пәрәпәчләрне ясыйк. Безнең пәрәмәчләрдән Удмурт пәрәпәче формасы һәм эшлеге белән шактый аерыла. Удмуртларның пәрәпәчләре төрле эшлек белән була. Ел фасылына карап, аны яшелчәле, итле, хәтта гөмбәле итеп тә пешерәләр. Удмурт халкы аш-суга бик оста. Аларның яратып пешерә торган ризыкларының тагын берсе ботка. Әйдәле, без дә синең белән кәгазебезнең икенче ягына ботка салынган чүлмәк ясап куйык. Элек-электән ботка аларда гади генә ризык түгел, бәйрәм сые булып та саналган. Аны чүлмәккә салып, ит яки шулпа белән мичтә пешергәннәр. Ботка гади халык өчен ел әйләнәсе төп азык булган. Шуңа күрә язын иген чәчү, ашлык үстерү бик зур һәм әһәмиятле эш булып саналган. Чәчү эшләре тәмамланганнан соң, кешеләр зур бәйрәм оештырганнар. Гербер бәйрәме көн белән төн тигезләшкән вакытка туры килгән. Гербер бәйрәме җыр-биюләр, уеннар һәм ярышлар белән үткәрелә. Бәйрәмдә ат чабышы, тизлеккә чалгы белән печән чабу, хәтта сыер сауда да көч сынашалар. Бу халыкның тырышлыгын, хезмәт сөюен уеннарыннан да күрергә була. Тырышып эшләгәч, күңелле уеннар уйнагач, тәмле ризыклар белән сыйланасы килә. Рәсемебез әзер. Буй башласак та була. Башта сары карандаш белән пәрәпәчләрнең камырын буйык. Синең Гербер бәйрәмен күрәсең киләме? Ул һәр ел сайын июль урталарында үткәрелә. Бәйрәмгә кеше күп җыела. Аны чын мәгънәсендә гаилә бәйрәме дип атарга була. Хәзер чүлмәкне дә буй башларга була. Куе крән яки куе кызыл төсне куллан. Балалар, татар халкында Герберга охшаган нинди бәйрәм бар? Дөрес, бездә Сабантуй бар. Чыннан да, бу бәйрәмнәр бер-берсе белән бик охшаш. Рәсемебез инде әзер диярлек. Вак детальләр генә калды. Тәлинкә белән кашык соры яки ачык зәңгәр төстә булса да матур. Әйдә, пәрәпәчләрнең эшлеген төрле төсләр белән буйыбыз. Ул безнең яшелчә пәрәпәче булыр. Шуңа яшел төс кулланыйк. Пәрәпәчнең эченә еш кына йомырка болгатып салалар. Алай ул туклыклырак та була. Формасын да яхшы тота. Чүлмәк бизәкләрен дә матурлатыйк. Моның өчен кызыл карандашны куллан. Удмурт халкында кызыл төп төсләрнең берсе. Ул муллык, бәхет билгесе. Кызыл төсне удмуртлар милли костюмнар бизәлешендә дә бик еш куллана. Кара, бигрәк матур килеп чыкты. Бәйрәм табыныбыз әзер. Бүгенгә тәмам. Киләсе очрашуга кадәр, дускаем.